Интернетта борда бор дип әйтергә яратабыз. Ношары да, яхшысы да. Ондағы кыска һәм оста итеп язылган мәгълүмат ничек туплана? Аларның дөрестлегенә инанып буламы? Әлеге һәм башка сорауларга төгәл җавап табу өчен без бүген студияга заманга яраклы мәгълүмат туплау белән шөгыльләнүче өр-яңа Рувики интернет-энциклопедиясе хезмәткәре Рөстәм Гатауллинны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Hayırlı gün Rüstem Efendi. Hayırlı gün, hamahıl. Biz kitap kona tugul internette bilim çeşmesi boğan zamanda yaşayız bugün, değil mi? Şundan da bilim günle barta, saatler barta, elektron ensiklopediyalar bunlar da var idi. Mene siz hazır işleytirgan ensiklopediya onlardan nersesi bilen ayrılı hem ben nerse diyen söz ol. Rukiviki diyen sözünün altında nerse yatağı demek çoğum sizden sorayım. Rahmet harağınız için Rukiviki değil, Ruviki. Ruviki. Ne kurasınız mı? Hele eytirge de iğrenmeyen biz değil mi? Ruviki o yanı internet ensiklopediya, global internet ensiklopediyanın RSI mekhatine başka sıkkan RSI serverlerinde hem RSI təqlimatına yaraşlı uyuşturulgan yanı internet ensiklopediya. Monarşi bulgan ensiklopediyalarda her kim özünün tilegen kadar bilimi bilen ortaklaşa aladır, hem şuluk bilimini ondan aladır. Yani şuluk prinsiplarında sizin bu yana ensiklopediyada saklanacak mı? Tabii şulay, bunda bizim yanı internet ensiklopediyalar şulay irekli, her kim özü tilegen məlumatı indire ala. Şimdi yanı asış dibetim, yanı yöneliş Элекке гадати булган гыйльми энциклопедияларда кулланылган мөхәррирләр һәм экспертлар, белгечләр, галимдар да ялы битле улар инде тикшереп мәгълүматтың сифатын һәм ысын барлыгын, дөрестлеген исбатлап махсус тамга куйган. Elektron ensiklopediyanın tip maksatı bilini halkka yakın aytu, bilimini halkka yakın aytu dip verilgen iyi baştan ok, ingelek, başlanganda ok. Hazır mene bu yangadan kaytu bulup sanala mı? Siz ettiniz mene halimlerinin işlerinde faydalanacak biz deyip, onların nigizlenecek biz deyip. Elle ol yangadan her kim üzerinin mümkün bulgan kadar bilimin hem yaza alamı mene bu sizin yana ensiklopediyaga. Әлбәттә, шундый ук тәгълиматта, шундый ук нигездә эшләнелә, һәр кем үзе белгәнде бастырылган авторитет абруйлы сыгынакта бастырылган мәгълүматларга нигезләнеп, шулай ук үзенең мәгълүматын интернет энциклопедияга куя ала. Ысынлап та бу интернет энциклопедияның максаты инде халыктарның телде куллану мөхитен киңәйтү. Инде екмәткеһе өсөн мөхәррирләр яаплы булайын. Моңарчы булган мәгълүмат күчә дип әйттегез сез, әйме? Тулысынча күчәме? Мәгълүмат гыйлем бит ул рухи байлык. Оны күпме тараткан һайын ул арта гына бара. Төп йорттан глобаль интернет энциклопедияны Рәсәй халыктарындагы телдәге мәгълүматты без тулыгынча күчереп алдык һәм оны күчәйтү, яңарту һәм тулыландыру өстендә эшләбез. Соңгы вакытта ялган мәгълүмат дип әйтәбез инде без, әйме? Фейк дип әйткән сүзләр бар инде аның, әйме? Менә бу әйберләрдән котылу өчен эшләнәме бу сезнең яңа электрон энциклопедия, әллә икенче төрлерәк максаттан чыгыпмы? Төп максат безнең әлбәттә телде куллану мөмкинлеген киңәйтү. Һәм дә уның сифатын һәм дөрестлеген гыйльми яктан нигезләнүен тәэмин итү. Хәтерем ялгышмаса, сез быел эшли башладыгыз ел башыннан, әйме? Яңа энциклопедия. Рәсәй халыктарындагы бүлектер безнең декабрьдә ачылды, ноябрьдән соңгы көнендә безнең башкорт, татар бүлектәре, зур бүлектәр ачылды. Унан декабрь уртасында бер төркем ачылды, һәм менә апрель башында тагын бер төркем ачылды. Бүгенге көндә асык ирекле бүлектәр 19, Рәсәй рус телендәге бүлек менән бергә 20 һәм тагын таулы марийдарның теле буенча әзерлек эшләре алып бара.
Her kayısında administratör belirlengen bulup çıkayından, değil mi? Bizden бүлектәге neler administratör tip atanmay, olar müharrirler tip atılır. Elbette administratör hukukları, onların hukukları kim? Rahmet, kullanıp işe yazsın, televiz baylığı tağı da artsın. Amin tip. Birgelep işlerge nasip bulsun deyip etemiz bu şırakta. Amin tip kine eytirge kala, hem diye efirge sakırgandığılığa rahmet. İsenlikte kuruşuk. Senlikte görüşük, kabul olsun.